Бу дөньяга без килгән без икән, юкка түгелдер дип җырлана барыбызга да билгеле бер җырда. Чыннан да Аллаһ Тәгалә кешеләрне җир йөзенә нинди дә булса максат белән җибәрә. Һәр кеше бу дөньяда нинди дә булса эш башкарып үз артыннан якты эз калдырырга тиеш. Кемдер бу юлны җырлап узса, кемдер исә тәки үз юлын таба алмыйча китеп тә бара. Бүгенге кунагыбыз тормыш юлын җырлап уза дисәм, бер дә ялгыш булмас. Хәер, ул бәлкем үзе башкача уйлыйдыр. Әйдәгез, сорауларны үзенә бирик. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар. Бүген бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты, күпләрегезнең яраткан җырчысы Илназ Минвәлиев. Исәнме, Илназ? Исәнмесез, Әмирә, исәнмез. Бик шатбыз сезне үзебездә кунакка күрүдә. Илназ, менә чыннан да мин җырлап уза дидем син тормыш юлыңны. Син үзең минем белән килешәсеңме, яисә җырлап кына бармыймы бу тормыш? Сорау бик әйбәт. Җырлап кына дип тормыш булай да җырлап барырга тиеш инде ул. Теге сәхнәдән генә түгел. Эшләгәндә дә җырлый кеше, утырганда да җырлап җибәрергә мөмкин. Җырлау инде ул уен эше түгел, сәхнәгә чыккач инде кеше үз эшен җиренә җиткереп эшләргә тиеш. Һөнәр. Шуңа күрә халыкны хөрмәт итү, ярату ул сәхнә аерым бер тормыш. Җырлап яшәргә тиеш кеше болай да тормышта күңелле иттереп, рәхәт иттереп. Тормыш җырлап барырга тиеш. Җырлап барырга тиеш. Ләкин бит әле тормыш җырлап кына бармый. Менә шул яктан сорыйсым килә. Җырлап кына барамы синең тормышың? Җырлап бармаган тормышны җырлап алып бара белергә кирәк. Тагын бер тормыш анысы аерым. Проблемасыз тормыш булмый. Әлбәттә, мәшәкатьсез. Мәшәкатьсез, проблемасыз тормыш булмый. Шуңа күрә кем җырлап матур иттереп шушы авыр тормышны алып бара белә, ул инде иң бәхетле кешеләрнең берсе дип саныйм. Әлбәттә, Мөхәммәд Мәгъдиевнең без 41нче ел балалары дигән әсәрендә шундый бер җөмлә бар. Мин бик яратам кабатларга, бер кемнең дә бурасы буш түгел дип әйтә ул анда. Чыннан да бу ягъни өе, һәр кемнең үз мәшәкатьләре, үз проблемалары белән яши. Әйдәгез, мәшәкатьләр турында сөйләшмик әле. Син, ялгышмасам, Балык Бистәсе районыннан, шулай бит? Аллага шөкер, бик матур районда туганмын. Балык Бистәсе районы, Олы Солтан авылы. Әле менә Олы Солтан авылы дигәч, Солтан бит инде безнең авылдан бик күп шәхесләр чыккан. Менә Равил Абу Шәрәфиев кына нитра. Безнең мәктәптә укып киткән бик күп тагын шәхес Вакыф Абый Нуруллин. Безнең авылда менә шәхсән җәйгенә кайтып тора, үзе язучыбыз инде. Аннары Мансур Шигапов, безнең мәктәптә укыган кеше, Роза Бахайретдинова, Әхәт Гафар, бик күп шәхесләр менә. Шушы авылдан, шушы мәктәпне мин тәмамлап чыктым, Аллага шөкер. Менә шушы шәхесләрнең көче, фатихасы миңа көч биргәндер дип уйлыйм инде үземчә, шулай ук. Менә бу Олы Солтан авылы, син тарих белән кызыксынганың бармы, нәрсәдән белән бәйле? Юк, мин бик тарихка, минем укыганда тарихтан 3-ле, 4-ле, шуңа күрә тарих дигән әйберләр, биология, тарих, минем инде шул җыр, физкультура һәм яраткан фәннәр инде. Физкультура, җыр дисәләр инде минем өчен гарәп телен бик яратып укыйлар инде, гарәп телен. Әлсе гарәп телдә? Гарәп телдә керде безнең мөгаллимәбез, Хәдичә апа дигән мөгаллимәбез укытты инде. Гарәп телен укыдык, без аны белеп чыктык инде 1нче класстан соң. Мин инде шул мәктәп янында гына торабыз без. Мин иң бәхетле кешеләрнең берсе. Соңга каласы юк. Мәктәпкә керергә бик тизик. Без инде 4 бала үстек. 3 брат без, бер сеңлебез бар, яраткан сеңлебез. Мәктәпкә соңга калмау әйбәт иде. Әти-әнинең итә белән эш куша бит инде алар, эш кушалар. Иртәдән үк. Иртәдән ул бөтен кешегә булгандыр инде ул. Теге ачы җилме, салкынмы, кышмы, андай бер булмады инде. Эштән эш икән, эшләп күреп китәргә кирәк. Берәр җилек бәрәңгәр шидерик, менә кирәкме, кирәк түгелме? Әрчетәдер инде әтинең законнары бу, авыр туфрак җиңе булса инде, урамнар җәлләдә булсын. Төнне үй жудырадыр менә әти. Кеше инде шамый, салкын менә 40 градус салкыннарда үй жуадыр. Ник? Белмим, менә нәрсәдер булган инде аның. Ул үзенчә балаларын шундый кырыс иттереп тәрбияләгән. Инде ул безне дөрес булган инде. Мин хәзер дөрес дип уйлыйм, чөнки үзебездә балалар тәрбиялибез. Аннары иртә белән мәктәп алдына кергән, мәктәпкә кергәнче инде тәртип, урын җыелып, бүлмәне җуып, идәннәрне җуып, хайванаттарын җыештырып, себереп, дары сыерларын да җудырталар инде. Теге кайвакытта салкында. Шуларны эшләмичә кереп китсәң, ул инде законны бозу дип атала. Әтинең законын бозасы. Хезмәт тәрбиясе булган инде. Хезмәт тәрбиясе, шулай дәфтәргә язып китәдер. Эшкә менеп киткәндә, инде ул кич белән эштән кайтканда, ул эшне бетергә тиеш.
эшләмәсәң дә анда бер Аллаһ Тәгалә генә беләдер нәрсә буласын. Шуңа күрә мин бик рәхмәтлемен, чөнки иң беренче әйтеп китәсем килә әтиәнимә. Мин генә түгел, бөтенебез әтиәниләребезгә рәхмәтлебез, чөнки Аллаһ Тәгаләдән кала иң газиз кешеләребез, кадерле кешеләребез алар. Хәзер инде әти турында күпме сөйләсәң дә, телевидениегә дә сыймый, китапка да язып бетереп булмый, үзе булганда да сөйлиләр идем. Хәзер үзе булмаганда да сөйләргә мөмкинчелек, Аллаһка шөкер, үзебез исән сау. Әниебез безнең бик шая, әле дә Аллаһка шөкер. Әниебез безнең Казанга килсә, әнине дөньясын оныта, җиргә ярата әниебезнең, җырларга ярата. Менә бая башында сөйләшеп киттек бит әле. Җыр нәрсә ул дип. Менә әнидән күренгән әйберләр. Шулай ук. Безнең әни сыер сауганда да җырларга мөмкин иде. Бәрәң утыртканда да, иде ашага пешергәндә дә җырлап, авыз эченә җырлап йөриләр бит инде. Әйе. Әти инде тоже бәйрәм итеп алгач әзрәк җырлап җибәрәдер иде, төннәр буе йоклый алмый ятам дип. Әйе. Шигырь сөйлидер, әти бик озын шигыре бар иде. Бер 30 куплеттан артыграк. Шуны ятлап бетерәдер иде без аны. Хәзер инде дидә башладык, оныта башладык. Теге төндә, якты төндә күрше карчыгының ак әтәшен кереп урладым. Шушы әтәш өчен явыз карчык каргый теләк теләде. Дөньядан явыз урыс кабул диде, кабул килде аны теләге дип. Шул сүзләре генә менә истә калган әтинең сөйләгән шигырьләре. Алар турында бик күп сөйләргә була. Әгәр дә әтинең тормышын алсак, әни ягыннан тормышын алсак, әти инде минем Балык Бистәсе районы Олы Елга дигән авылдан. Олы Елгадан үзе төп чыгыш инде менә Солтанга килеп тормыш корырга мөмкинчелек биргән Аллаһ Тәгалә. Әни инде минем әтнә ягыннан чыгышы белән әнинең язмышы бик ачы төше булган, үзенең сөйләве буенча инде. Әнинди 5 яшьтән әби дип әйтик инде интернатка бирү заманалар булган инде, әнине интернатка бирәм дигәндә. Ну, тормыш ул темаларга бик кысылганым юк. Теге ул әнинең язмышы. Әйе. Шуңа күрә теге артык әйберләр сорарга ярамый ата-анадан. Алар бит инде алар гына үткән аны. Кирәген дөресен сорарга мөмкин, кирәкмәгәнебезгә кагылмый. Аннар инде әни шунда әнисе илтәсен белгәч, ишеткәч, 5 яшьлек бала шапкан инде трасса буйлап Казанга инде, әтисе янына, бабай. Алар аерым яшәгәннәр. Бабай икенче әбигә өйләнгән инде уже. Мишәр иде, әйбәт әби иде, Әркидән. Мине Гаян исемле. Мин теге әбине күрә алмадым, әнинең үзенең әнисен. Мәрхүмә булган инде без кәндә үскәндә. Әнинең менә бу икенче әнисен инде без Мине Гаян исемле, бик мөлаем, сөйкемле, шундый мишәр телле, Әрки ягыннан матур намазлар тотып, укып, уразалар тотып торган әбим. Шуңа күрә әнинең язмышы безнекенә караганда, безнеке аныкыянда Әкият инде. Әкият. Безнеке җәннәттә инде. Җәннәттә. Шул мәгънәдә әйтәм. Шуңа күрә аларга исәнлек, саулык канатлары кирәк. Исән вакытта әти-әниләрнең кадерләрен белмәүче балалар бик күп. Кызганычка каршы. Кызганычка Димәк, менә шушы апа үстергән инде сезнең әнигез, аңламыйча шулай. Менә әби, Мәгъүзә исемле әби, бу безнең авылда бу әбине моны сөйләп бетереп булмый бу әби турында. Кияүгә чыкмаган инде ул, баласы да юк. Ну, әби яратты бөтенебез менә, балаларны яратты. Бу әби, Мәгъүзә исемле әби безнең бөтен гаиләбезгә, безнең бөтен менә авылыбызга күп хезмәт китергән кеше. Без инде әти дулаган вакытта шул әбигә качадырыйк. Безнең коткаручы шул әби. Тезмәдәме, туфраксадамы? Әтиләр бит инде элек әти дигән сүз әтидән куркып торалар элек. Ничектер менә шулай закон булган, ул дөрес булган ул. Хәзер бит балалар әтиләрдән курыкмыйлар. Хәзер әтиләр баладан курка. Менә шундый тормыш китте. Ни өчен? Чөнки теге хатын кыз дип әйтәм инде, кагылам, бу сезгә кагыла дигән сүз түгел. Хатын кызлар җиткерә белмиләр балаларны әтиегез хөрмәт дигән. Иттергә. Менә әни әйтәдер безгә, атагыз гына кайтсын. Менә кич белән әтиегез кайта. Менә җавап бирәсез. Эшләмәгез ярар, торсын шулай. Без бит инде беләбез нәрсә буласын. Сразу чыгып китәдер. Әни бит инде ул кыйнаса да әни генә кыйнау. Әни дә жәлләмидер безнең. Безнең әни киентәләр сыңганчы кыйныдыр. Астагфирулла. Безнең теге жәлләп үстермәделәр. Рәхмәт. Менә шул яктан рәхмәт аларга. Чөнки баланы бик артык иркәләргә, бик артык тәрбияләргә кирәк түгел дип уйлыйм. Бала үстерергә тиеш әзрәк кенә авырлык белән дә.
Йомшак белән үскән балага аннары авыррак була яшәү. 80-нче елда мин шушы авылда туганмын. Миннән өстәрәк инде 75-нче елга тагын Илхам исемле без 3 брат безнең. Мин кичкенәсе, миннән өстәрәге Илхам, аннары Ринат, без ишебезгә бер сеңлебез Гөлназ бар инде безнең. Шуңа барыбыз да шушы авылдан чыгып киткән кешеләр. Безнең инде уртанчы братыбыз гына авылда калды, төпләнеп. Казанга да килеп барады инде. Ләкин авыл тарта. Авылны яратып, ул вакытта әниләр дә шунда дип, армиядан кайткач, монда эшкә кермичә инде, кереп тә карады, авылны сайлады инде. Без инде барыбыз да Казанда, олы брат Ринат, сеңлебез Гөлназ, мин инде Казанда төпләндек. Аллага шөкер, җирак түгел авылыбыз, 45 минутлык кына жол. Рәхәтләнеп һәр көн сайын кайтып җөр әтиәни җана. Шуңа күрә менә әле менә гастрольләрдә күрәбез, әйтәм бит. Куңганда гастрольдә куңганда шул хәтле теге күңелгә бәреп керлек әйберләр күрәсең. Әбиләр бит инде менә гастрольдә керәсең, әбиләргә кундыралар, рәхмәт. Әле ашага пешерәләр 80 яшьлек әбиләр, 85 яшьлек. Шул хәтле кочаклап, һәрбер баланы яратып, менә гастроль вакытында бу. Мәктәп әбисезнең балаларыгыз юкмы дим. Шул хәтле балалар яратасыз, мәктәп булар зурлар бит инде дим. Бар улым ди, минекеләр кайткан юк, шуңа сезне хит сөеп калыйм әле ди. Балалары менә кемнеңдер балалары 3 жыл кайтмый. 10 жыл кайтмый балалар. Аны бала дип әйтәсе түгел инде, андый баланы онытырга кирәк. Ул бала түгел. Шуңа күрә ата-аналарга исән сабакта кайтып йөрергә кирәк. Аларны барлап, карап, тәрбияләп, ахыргы юлга хәтле тәрбияләргә кирәк. Чөнки балалар оныта менә алар безне тәрбияләгән бит инде. Менә шуны күз алдынан чәптер жугалау кайбер кешеләрне. Как будто безнең әтиләр безне карамаган әниләр. Без үзебез шулай үскәнбез. Менә шушы әйбергә минем бик каты күңелем рәнҗи. Әрни дә инде әни кычкырса да әни булып калырга тиеш. Әти кыйнаса да әти булып калырга тиеш. Ата-анага хөрмәт бирмәгән баланың мин уйлыйм бер кашанда бәхете булмаячак. Мин менә күп җирләрдә күреп тә беләм, шуңа күрә шушыны күреп, шушыны белеп, тоеп, мин куркам бу әйбердән. Бик куркыныч әйбер ул. Газиз анаң җавап ятсын сине көтеп. Газиз анаңны кайтып шәй эчәмичә көнгә бер тапкыр гына бара ала торган әниләр бар өстәл җана. Кайтмыйлар. Даже авылда яшәп менә килмиләр. Әтиәниләр җана килмиләр ничәптер, белмим. Алар да үзләре әтиәниләр бит инде югыйсә. Шушы әйберне ничек аңламыйлар, шуңа күрә карасак иде әтиәниләрне, барласак идек, чөнки без үзебез дә әтиәниләр. Эфирдә әй язмыш тапшыру. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның атказанган артисты Илназ Минвалиев. Илназ үзенең әти-әнисе турында һәм гомумән әти-әниләр алдында балаларының бурычы турында бик матур һәм бик тирән фикерләрен җиткерә. Синле килешмичә мөмкин түгел. Без шундый заманда яшибез бит, социаль челтәрләр һәм син дә билгеле шәхес буларак та ишеткәнемчә, аны тамашачылар да беләләр, син күптән түгел генә әтиеңне югалттың. Менә шушы бу югалту ул менә күңелдә бүген бушлыктыр. Шулаймы? Аны бер нәрсә белән дә тутырып булмый торган бушлык. Әти миңа менә үземнән генә әйтәм, миңа бер бик җитми. Аның онытыла икән теге усал вакытларда, кырыс вакытларда, ач тоткан вакытларда, мәктәптән кыйнап чыгып, эшләми чәкереп киткән эшләрне эшләткәнендә, 43 градуста үй жудырган вакытларда бүтән диваннарны бүтән өйне күчереп чыгарып әйттем бит. Бүтәнесен онытыла икән. Булмагач кешене югалткач кына аңлый башлыйсың. Ул кеше сиңа ни өчен нәрсә, менә ул кеше ни, кем ул синең өчен? Исә вакытта бит инде сүгәләр, әти-әни усал бит инде. Сүккәч бит инде бер кеше яратмый. Менә хәбаларны сүгәбез, яратмыйлар бит инде. Шуңа күрә әйтеп күрсәтәм, әйтәм сезгә, әле минем бер бәхетем, Аллага шөкер, минем гаиләм өчен, балаларым өчен минем бик зур бәхет булды. Балалар эләгеп калды әтинең тәрбиясен күреп калды. Әз генә булса да, тәрбиясен әле кичкенәсе дә, Ильясы кичкенә генә иде. Әтинең тәрбиясе эләгеп калуга мин бик сөйнәм. Алар алай кырыс була алмагандыр, моныкларга сезгә карата булган кебек. Шуңа менә шуңа апарам, карап торасың бит инде читтән. Мен без булай тиреп, безнең белән әти булай тиреп безне үстергән булса, без нинди балалар булыр иде икән дип карап торам читтән. Мин сүгәм дә инде, мин үзем дә кырыс кеше. Теге кырыс та дөрес дә. Кырыс дигән әйбер әтинең ул кырыслыгы дөреслеккә апарып җиткән ахырга таба. Әти безгә үскәндә үз гомерендә яңа әйберләр алып бирде.
біз енді орманнан әпте ағашын әпчіп қоядыр, зор ағашлар, шондай, именнер. Шоны пила білән кесебіз, баратлар білән енді. Шоны кесебіз, шоны жарып, үйіп қоймасаң, ойнарға шығарға ярамай. Аны кесе бітірге бек ұзақ керек, пила білән бетінде ол. Бізге өз ғымырында әте яңа дрожба алып қайтты. Өз ғымырында яңа дрожба, біздің үшін бек зор бәхет болды енді ол. Братлар білән отын кескенде, ол бетінде, яңа дрожба, бізге де әләгір екен. Анда енді бүтін ауыл алып бітірген ей. Біздің әте ең ақтықтағына, тегі ярар енді дегендір, кіші алғаш алайым дегендір. Анары жырларға яратадыр. Бейрам еткеш, түнне жырлап жібередір. Шында анары екінші бөлігі, мен аның түсейтіп сақлап тұтам. Тольский деген құрым қалып қайтты. Бойыны шайка. Тольский болмады. Аның түсі деп, аның истәлігі деп, шошы түсіне тұтам ені мен. Шошыны түстәйі. Әті яғына кегенде біздің бек талатлығы бітінісі, баянда ойнашылар бек көп. Спорт яғынан да, әне яғынан да біздің жыр міне шол генетике бойынша берілгендірінде. Екі яқтан да, Екі яқтан да, Аллаға шүкір. Өзім яратам баянға ойнаған кішіні. Өлем енді міне. Баянда ойнап отырсалар, құрымкада ойнап отырсалар, өзім шоңа қиылыс болмадым. Шоны міне өзім шоңа көре бағаларды мектепте де, неткенде де үйреттім. Жыр төгенде баянға зорысында, ортаншысында кішкенесі де ойнайлар. Үшісі де ойнай? Үшісі де ойнай, Аллаға шүкір. Саналлы. Шоңа көре музыка яғынан міне шошы ойнау. Өзім ойнай білмеген көре, аланың ойнауларын көресім келді. Ол бекені өзәрі үшін. Әлбәтті. Тұрмышта керекті бір, баянда ойнау, хромкада ойнау тоже бек керек. Әлбәтті, ол татар жігітлері гармонда ойнаса, ол екінші түрлі баянда ойнаса. Түрлі жеде бөтті. Отырасың, ойнап жібердің, сен уже керетлік кіші. Бір нәрсесі отырғанша, ол нәрселер ши бересің. Қыт армияға кет, қыт іште. Шоңа көре міне шондай истәлікті бірлер әті яғынан. Әті кетті деп айтасың, нәрсе себеп болды әтінің кетуіне? Әті біздің ауыртты инсульт болды енді кітап бар. Тегелейде сақлап қарадық, бұлайда сақлап қарадық. Әті бек бір шыла тұрған кішейді. Мен өзім де бір шыла ұшан. Жүрегіне алайын? Жүрекке ала тұрған кіші, мен өзім де шылай. Керек му керектігіме ойлаймын мен. Міне нәрсеге керек, әне де шылайынды біздің келгендір енді ошындан. Қайбір кіші бет ойлап та бермей. Қапқан ауып жата, тіретіп қида кіріп кете оланы. Біздің жоқ, біздің әти мені біріншін ши башласа, шоңа тыңғысыз, оланы бітірге тейші түнге. Әтенің ақырғы елада операцияда болды енді 70 яшілік юбилейін өткердік. 2 ел бұла бұны бұйыл өлгеніне. 29 июльде өткердік, 21 елда юбилейін. Біздің ішік алдында әр жылыны музыксыз, тауышсыз гүрләмеше бейрем өтмейдір. Әтенекіне нешептір үйіштірі бітірі болмады, өзі де тілемеді. Нешептір шушы аңламаған бұл шол күнді нешеп шолай боласын. Çünkü юбилей матұрғана өтті, туғандары қайтты, жаңғыр жауы башады шол күнді. Құшлар, мақша үстінде үштілер әлде істе қарлы, ақ құшлар үшіп кетті, анары бек матұр құш үшіп жүрді шол күнді. Мен аны әтейі артқа шыққанда, шоны қарап тұра, ол көзетірге яратадыр біздің теге. Жаңғалық айбір болса, қара бұл құш мұнда бек кегені жоқ ие, қайын келді екен бұтып қарағандыр енді. Бәйрем өтіп кетті, жаңғыр жауды, нешектер кіртіп, киеу, қатырден киеу біз кіртіп жатқырды әтейіні. Менің ғадет қала тұран ғадет бар енді. Мен нендегіне бәйрем болса да, қалам екінші күнігіне кетем. Чүнкі нәсе боласын білмейбіз. Түнне бұл бейремнесін өтерге тейіш, шошы түнде мен аралғанмын, міне шошылай отырған кей жұққа кеткенмін. Ұзаты бітірге ішінде әтеге ауыр болып бола башаған. Түнгі екілерде, әне етейінді. Уяты мен лазы деп айтам дей, уяттырмайды. Көрмәсін мені мұндай шол қатлы не бетейінді, Рәшид бетейінді ол. Шондай Рәшид, аны сөйле бітіргісіз. Мұндағыны сөйле бітір болмай, әтей дұрында. Шондай Рәшид, анда да дәрежәлі кетесі кеген енді, көрмәсін мені Илнас, мен шошынды ке көрмәсін мені деп етеді, уятмады. Енді жан берген олар, түнне жан берген бек. Әне енді төз алмады, уятты, отаңа бек нашар, түні бойы ентегейінде деп, түні бойы жан беріп шыққан. Шонда мен келіп кірдім, скорый шақырдық, скорый келіп жетуін жетті, үлгірмәділер енді. Ертерек оятқан болсалар алып та қалған болар еқ. Ана енді шолай айтсақ деп ойлайсың бет енді. Өлімі күнсіз болмайынды. Аны бет енді Аллах тағала шолай yazған аны бірінші әтті болмай. Юбилейдан соң, юбилейін ғана күтіп тұрған көбік болған. Ол болай да инсульттен соң ауыр жүрді енді. Ол
Урындыкта гына утырып, йөри алмыйдыр, өйдән капка төбеннән өйгә, өйдән капка төбенә көне шулай үтәдер инде. Шуңа күрә сорау биргәч тә, мен әйтәм, нәрсә хәлләр дигәч, теге. Яшәүмени бу дип, йөгереп җөрмәгәч, үзең җөрмәгәч дип, 70 яшендә менә, әле 70 яшендә менә мин белгән абзыйлар бар, йөгереп җөриләр. Ул әйтелеп тора менә бу сүз 70-кә хәтле минем яшьтә бик күп көчен сарыф иткән. Артык сарыф иткән менә балаларга, балаларны тәрбияләргә. Без әйтәбез бит, әти усал кырыс, ул кырыс булмаса без бундай булмас идек. Менә шушыңа бөтен энергия китә, сарыф ителә, бөтен нервы китә шушыңа. Карап торсаң икесе дә бүгенге көндә исән, әти инде исән сау кебек ул һаман. Матурлар. Әле китмәгәндә кебек, бик матур, бик достойный ир-заты кая барса да, Рәшит абый дип, Саша дип тә җитәләр иде, урыслар үзләренчә теге әти үз-үзен күрсәтә белә торган ир-заты иде. Шуңа күрә мин дәрәҗәсен белеп, тагын бер әйтәм, урын җәннәтләрдә генә булсын. Амин иншаллах. Туфраклары җиңел булсын. Менә әниебез булганга сөенеп бетергә кирәк. Менә безнең туганнарга да бу әйтү, балаларга, оныкларга, менә әни исән вакытта барыбер тагын да рәхәт. Өйдә җылы нигезне саклаучы. Әни, ну кешеләр әйтә бит инде, мин улай берне ничектер белмим, менә әти минем өчен шәхсән әти авыр булды, әти китү. Әнине югалтырга язмасын. Менә шул әниле әтиле булырга язсын барыбызга да. Дәвәтиле, дәваниле, әтиле, әниле булсалар, тормышның бөтенләй бүтән төрле бара. Менә безнең әни бит әле оештыручы. Хәзер бакча башлана бит инде, бакча эшләре. Менә хәзер берәрсе бакчага чыкса, Жара, миңа ике бәрәңге җитә, ашамассыз. Мин сатып тап кайтам. Ул аңа үпкәләргә кирәкми. Ул үзе бер рәхәтлек биреп тора. Үзе бер бәхетлелек. Әле бит сиңа кемдер шалтырата, сиңа әйтәла, сүгә ала, чакырып кайтаручы бар. Кайткач ишегеңне ачып кертүче бар. Ут җанып тора. Менә кыш көннәре кайтканда бик күңелсез, кай вакытта кайтып керәсең, ут сүнгән була, уятасы килми бит инде. Шул вакытта бер шом баса ичне, өйдә бер кеше булмаса. Әле монда шалтыратасың, ут жана иштән, ишекне ача, яни авырмы, авыр түгелме, сызланамы, сызламыймы чыгып ишекләрне ачалар. Әти чыгып утырадыр, капка төбенә шулай без кайтасын белсәк, көне буе утырадыр инде. Аннары әти белән менә тагын кайтсак, бу инде тема гел әти әни турында булыр, чөнки мин тормышта гел аларны гына күрәм беренче иттереп. Эшләптер, шулай булырга тиеш тә инде. Әти безнең механизатор булып эшләде, армияда кайткач токырлыкка да укыган. Безнең әти механизатор булып эшләгәндә, токыр эшендә, сварк эшендә бер кешегә дә бирмәде, үзе эшлидер. Сварщик юк икән, үзе варит итә. Токарный юк икән, үзе керә дә токарныйда үзе ташый итеп чыгадыр. Аны инде мин генә түгел, авыл халкы да испатлый ала. Колхозда эшләгәндә әти үзенең статусын төшермәде бер кайчанда. Шулай, урыны җәннәттә булсын. Әнием дә минем Казаннан кибетче булып эшләгән җиреннән матур иттереп, Казан кызы авылга кайтып, даярка булып, менә эшләүләре һаман да күз алдында. Әни белән кардага китәдер, ат яратадыр инде, ат җене миндә хәзердә атлар тотам бит инде. Әнигә кардага ярып китәдер инде, көтүчеләр белән атта җөреп, шунда җөрер өчен әни белән кардага качадыр. Әни инде җаныкаем резиновый бутылар киеп, соңга кала машинага, анда машина алып китә кардага. Әни бер алмый кала, шунда җәяү барадыр, яни кардага 3 километр. Сыерын савып кайтырга дип. Китә алмый кала җәяти белән, шул бәйрәм иткән вакытлар була инде. Җәтегенде вакытлары шуңа күрә бик ачы, авыр тормышта тәрбияләде безне. Теге ничектер тынгысызлык тормышта тәрбияләде. Югыйсә әти дә бар, ашарга да бар. Тынгысызлык белән тәрбияләп үстерде әни безне. Шуның өчен аларга бик зур рәхмәт. Эфирдә язмыш тапшыруы. Кунагыбыз безнең бүген Илназ Минвалиев. Шуннан да язмыш дип әйтерлек. Әти-әнисен шул хәтле хөрмәтләп, сагынып, яратып сөйли. Искә алдык инде. Әтиеңнең урыны оҗмах төрләрендә булсын иншалла. Илназ, менә син авылдан чыгып китәсең.
Казанга юл тотасың. Артист булан да чыгып китәсеңме син? Нинди максатлар белән чыгып китәсең син авылдан? Анда чыгып киткәндә, авылдан чыкканда берәү дә артист чыкмыйдыр ул. Прокурор булам дип чыкмыйсың. Авылдан чыгып киттек. Чыгып киттем инде мин үзем шәхсән. Аның да чыгып китүе әти сәбәп. Менә кая килеп торасың да әти. Әти белән бәйләйме? Әнидән 50 сум акча сорыйм Казанга китергә. Барга кирәк бит, хәтта җолга бирегез дип. Шуны әти ишетеп алды да инде эләкте инде. Теге бик каты кыйнады дип әйтәсе килмәй, бик әйбәт эләкте инде. Шуңа күрә әни табуретке белән кайсыдыр тәрәзә атты буга инде, хәтерләмим дә, шуннан сикереп чыгып качтым инде. Әни бар кач улым, китәсең юк икән Казанга болай булгач дип, мин шуннан качып, шулай Казанга килеп эләктем инде. Әтиң авылда калдырасы килә сине, шулаймы? Акча сораган яратмады. Безнең әти, мин үзем дә агач кашыкта алмадым. Диге яратмыйдыр. Ата-анадан әйбер сорауны яратмыйдыр әти. Үзең эшләп ашагыз. Шуңа күрә безнең күршедә әбиләр кемнәр бар? Кар көрәргә, кертәдергә, идән җудырга, су ташыта, әбиләр бит инде бирә. Тик конфет биреп чыгаралар, ашарга акча, мәктәпкә түләргә дә акча бирмидер әти. Түләп эшләгез инде. Здоровый җегетләр дөрес эшләгән. Үзе безгә бит кар көрәрлек, без идән җуарлык. Мәрвә әби бар каршыда безнең. Бик кызык әби. Шуңа кереп кредит инде, ашарга түләрлек акча биреп чыгарадыр инде. Атна буе карыйбыз да инде. Казанга китергә шулай китергә туры килде. Мин инде укырга барып карадым. Булмады. Аннары авылга кире кайттым инде. Бик спортивный җегет идем. Спорт ягыннан. Мәктәп өчен бик күп соревнованияларга барырга туры килде. Җыр ягыннан конкурсларга, районга барып бисәсенә бик күп җырдым. Инде укытучыларыма рәхмәт. Башта менә укытучылар, аннан укытучыларның биттә күбәйеп тора. Әлбәттә. Белем бирүләренә 1нче класстан башлап, Фәния апага менә Бәнат апага бик күп анда. Нина апалар менә Гөлфия апа безнең авылдагы укытучылар бит инде бөтенесе. Фәдия апалар, Шат абыйлар, Мөнир апалар бик күп. Мәктәп директорыбыз да бик тәрбиявий безнең Дамир абый булды. Беренчесе дә Дамир абый, икенчесе дә Дамир абый булды. Беренчесе инде хәзер Яңарышта директор булып эшли, Дамир абый. Анысы инде минем братларга туры килде инде. Икенчесе Гарафутдинов Дамир Миннович безгә инде. Корбан Мирзоновчлар, бик күп укытучылар. Һәрберсен санап китсәң дә физкультурадан укытты Алмаз Рәис абзыйларыбыз. Рәис абый безнең күрше авылдан төшеп йөридер чаңгы белән. Кыш көне. Җәй көне инде җәй матай, җәй җәяү. Шуны күреп, шуңа сокланып, менә ничектер җыклыймыйча ятадыр шуңа. Ничек шулай җәяү әле кыш көне төшсә рюкзагына таш сала. Бер заман иде ремонт итүзиләр безгә колхоздан, шушы Раев Низамович вакытларында колхоздан әти белән итүзиләр. Теге була бит бала чакта төпчек тотып, әтиләрнең теге тәмәкесе белән уйнап йөри торган вакыт булды. Шундый бер заман. Шуны тотканмын да инде уйнап утырам. Тарткан хәтерләмим инде. Может тартканмындыр да. Ышкын менә өскә тәрәздән өскә таба. Шуны әти күреп алган да, чыкты да шулай чештән генә күтәреп алып керде дә, шулай инде кеше белән бир алды идәнгә, шушы бит ягы белән. Даже курыкмыйча синем нитеп гараланып, махорка шатта авызга тутырды 1 килограмм. Литр ярым 2 литр сөт төшерде. Китте изжога, ашап булмый, име. Әни җылый. Менә шушындый әтинең тәрбиясе булганга күрә, мин уйлыйм, менә мин тартуны шунда тартып киткән булыр идем. Шаба башладым мин, бик күп соревнованияларга катнашып, бик күп урыннар алып кайттым, җыр буенча да, спорт буенча да. Казанга укырга килдем, мин башта спорт факка укырга килдем. Торга урын юк. Подъездларда торга туры килде. 24 көн менә подъездларда кунып йөрергә туры килде. Гаманистә. Этләр белән дашкан булды. Киергә кием юк. Колонкадагы суны ич алсаң, бәхет инде, анда барырга ят бит теге. Җә машина җавалар, җә ни шәһәргә барып. Шуннан барып спорт факка барып, подготовительный курска укый башладым. 600 сум акча түләргә кирәк иде шул вакытта. Бик зур акча ел минем өчен. Киемнәр җыртык, киемнәрне тегеп, шул киемнәрне генә колонкада җуып, шушы подъездларда торып, карбыз ташып, менә хәзер кемнәр Казанда яши беләләр, Пионерский базарыннан проспект базарына хәл җәяү чаба барайым. Трамвайга акча түләмәс өчен, нинди спортивный булганмын. Тегендә карбыз бушатам да, ите белән Пионерский базарында 5тә чабам проспектка хәтле. Ничә километр? Ул хайран бит инде. Километр җыела, бер 10 километр бардыр ул. Алай гына булса. Шунда барып җитеп, шунда карбызларны тоже таратып чыгып точкаларга укырга чабырга кирәк. 600 сум акча түләргә кирәк, ашарга кирәк бит әнә. Ашарга да көне буе ябыгып беттем. Менә шунда укый подготовительларны түләп,
Мен мұнда оқырға кіре алмадым. Бір бал жетмеді теориядан. Чөнки эшләдем төнне, акча кирәге. Оқу ягыннан минем булмады инде. Мин аны гел әйтеп киләм. Оқырга ирендем дә мин, мин башымда булмаган минем оқу дигән минем выживание. Исән калу, яшәү. Спортфакка укырга кире алмадың инде аңлавымча. Спортфакка укырга кире алмадым, бір бал жетмәде теориядан. Шуннан утырып киттем трамвайга. Трамвайда утырып барам, настроение юк. Трамвай барды да, Родина остановкасында туктады да, ватылды. Аллаһ Тәгалә кушып, шунда бер сәгать тордык. Шунда инде чыктым урамга. Шунда чыккач, иптәш майга килеп чыкты безнең авылдыкылар, Казанга кайтып җәй торган. Нишләп бирәсең мәйтә, менә укыра каламадым, шундый хәл. Менә бит училище бар ди, кулинарный ди, тамагың тук булыр ди, кир шунда ди. Мин училищега кирдем. Поварлык сайладым инде, чөнки яшь вакыттан бәрәнгә төшеп, идән җуып, без инде өйрәнгән алай бергә ашыга пешереп бөтенләй беләбез. Мәйтә, миңа җиңелрәк булыр. Кирдем, общежитие бирделәр. Иң беренче стипендия алгач, күрсәгез шатлыкны, ул инде хәзер 15 мең биргән кебек булыр иде. Менә кеше былай гына бирсә. Мин бу училищены бер жыл укыйсың бит инде аны. 3 ай гына укып чыктым. 7 ай укый алмадым я. Авырдым, кел сугышып, әнә шушы акча өчен выживаниегә эшләп җитеш алмыйча, шушында әле укыганда конкурсларга җыйдырыйм, менә монда филармониягә. Җыр конкурслары. Җырга ни фольклор бар, Рамил абый парадыр, бер нигә. Чәдрим мин шунда җырлыйсы килеп үзем. Кич белән бит эш юк. Спортзалга барып кайтам да, икенче көне бармыйбыз бит инде. Шунда китәм җырларга. Менә Аллаһ Тәгалә үзенең шундый көчен биргән, югыйсә бит изара кылып җигән вакытлар бар иде. Менә шушы училищены укып бетергәч, шушы училищеда таныштым инде мин тормыш иптәшем белән. Шунда Динар белән шунда бер җегет бәйләнеп, мин инде җаклап, мин инде вакытта кызыгу да түгел, мин усал дим. Дики, менә дикар була бит. Чөнки тәрбиядә шулай усал кыргый. Монда килгәч этләр белән бат изара җырып, усалланып, кыргыланып, выживаниегә нитеп. Кызлар минем өчен мин гашык була белмидер. Минем өчен әллә баралар, әллә юк. Шундыйрак кыргый инчектер үслегән. Шуны укып бетергәч, хатын белән бергә бетердек инде без. Ул молочка буенча бетерде. Сөт һәм творогны буенча инде. Молочка минут буенча. Шуннан Динары 18 яшендә безнең бала туды, Алмаз. Иң беренче балабыз, Алмаз туды. Сез өйләнешеп яши башладыгыз. Менә курсаклы вакытта инде бала кавыздым дип әйтте дә, минем менә өйләнәсе килмәй, яшь вакыт, кая мин. Ничектер инде әтигә кайтырга туры килде безнең. Динары кайтып төште. Мин авылга кайттым. Әтигә күренергә, укып бетергәнгә. Динары мине эзләп кайтты. Шәһәр кызы, ул Марайда үскән үзе, 1 яшеннән Арчадан күчкән төшчеләр Марайга. Үзе Арча ягыннан, әниләре дә, әбиләре дә. Татарча бер сүз белмәй, әйтә, миңа марҗалар кирәкми дип. Аллаһның рәхмәте, но мин әйттем инде, әйтә, миңа авылга кайтасы булсаң, әтиләр белән күрешәсең килсә, аласың татарча словар, өйрәнәсең. Уларны бик тиз өйрәнде. Хатын-кыз бит ул яратса нәрсә эшләп бетерә. Ире зат эшләмәгәндә дә эшли хатын-кыз. Бик тиз арада ятлады, кайтты, без инде авылда ятадыр, хатын кайтып төште. Әти абитка төшкән вакыт, әти шундый грузый гына ашап утыра. Кем бу дип сорый инде, мин белмим. Куркыта бит инде. Ну, Динара үзе әйтте инде, мин менә җөргән идек, мин аның кызы эзләп кайттым туда-суда. Шуннан айда ашап шәйчә балабыз дип утыртты да, менә элекке кешеләрнең күрә белүе. Минем хатыным ашаганда кулак селкенә. Ашаганда кулак селкенә. Улы малайны кыда шул алмазыгы. Әтигә карап алганда, элекке генеләр булгандыр инде бу. Мин әйтә, бу кызындай аппетитлап бик шәбите башы булды, аппетитлап ди. Моның аппетит яхшы ди. Бу ир заты кебек ашый ди. Һәм ашаганда кулагы селкенә, син моңа өйлән бәхетле булырсың ди. Ишеннән дә менә әле өйләнәсе кимичә генә өйләндем бәрабәр име. Аллаһның рәхмәте яусын менә әтинең әйткән сүзенә, әнинекенә бүгенге көндә Аллаһка шөкер матур иттереп яшәп ятабыз, 3 малай үстереп. Үсебетләр инде хәзер, үстерәсе юк. Берсеннән Кичкенәсенә 18 тулды инде. Зурысына 24, уртанчысына 20, кичкенәсенә 18. Ничә яшь була сиңа? 18 яшь. 18 яшьтә? 18 яшьтә тапты. Үзебездә балалар бит әле без. Менә хатын-кызның кишлеге, менә хәзер генә рәхмәт әйтергә кирәк. Иратлар сарам бит инде. Менә без кырыс иратлар сарам булабыз. Иштән әйтергә кирәк рәхмәтеңне. Хатынга, балаларыңа төпле хатын гына минем белән яши ала. Әйтәм бит кырыс кеше, мин үзем дә төпле хатын белән генә яши алам. Динары бигрәк бик төпле, әниятине карый.
әтине бик олы елга озатканда бик карап озатты. Ашау ягынданмы, тырнакларын кайтып кесеп кайсы килен хәзер кайтып әтинең тырнагын кисә. Бер кеше дә кисмәй. Тырнакларын кисеп, аякларын җуып, чәчләрен алып, шундый матур иттереп менә теге дөньяга озатты. Рәхмәт. Менә алмаз тугач син куркып калдыңмы? Менә солнечный бала, кояшлы бала бит инде. бала Аны дип бит вакытта инде. кояшлы бала дип күз алдына килмәй. Авырту бала туды диделәр бит инде. Балагыз авырту. Даун синдромы дип әйтәбез инде. Даун диделәр бит инде. Мин әле нәрсә икән белмим дә. Теге сорыйм бит инде туганнардан, сорыйсың дәдиләрдән, бөтенесе кирәкме сиңа, нәрсәгә миңа ни биргәннәр совет. Киңәш бирә, калдырып чыгарга киңәш бирәләр менә. Маниса калдырырга. Мин инде Динарга барып әйтеп карадым, әйтәм, калдырыйкмы әллә әйтәм, миңа авырту бала кирәкми дим инде, теге тутырып әйткәндә. Балачага башта эшләми бит. Балачага бит 18 яшь. Динарның хәзер дә әйткән сүзе истә, син үзеңә карап тормаздан тормассың, но мин баланы калдырмыйм диде. Теге мин алып чыгам, мин аны төшерттем, мин аны таптым. Аллаһ Тәгалә көчен кудрәтен бирер дип, менә шул вакытта 18 яшьтә бер хатын кыз булса куркуыннан калдырып китер инде аны. Гарип бала бит инде ул. Ул балага без үзебез генә беләбез күпме көч киткәнне. Аны бит инде ашамаган, белми тураган белә диләр. Шулай. Шуңа күрә иде Динарның тәрбиясе белән дә минеке дә бик күп кергәндер. Баланы жәлләмәскә кирәк. Сырыкка барганбыз, сырыкта аю йөри, велосипедта матайда аю йөри ди. Уйга баттың ди Динар әйтә, мин уйлыйм итин, хама уйланышан. Уйладым да ди. Аюны да өйрәткәннәр бит матайда йөргән. Үҗәле без бу баланы өйрәтә алмыйбыз дип әйттең ди. Шушы көч бирде миңа ди Динар әйтә. Син ди шундый сүз әйтеп куйдың да ди. Миңа да көч кирип китте ди. Ничектер син җиңел иттереп апардың тормышын ди дип әйтә. Мин теге оештыру яклары нан инде куркмаска кирәк тормыштан. Шуннан да менә әлеге дә бая социаль җитәләрдән карап барам бит инде Алмаз. Ул бит субханалла, ул гармунда да хәзер субханалла. Хәзер Аллаһка шөкер. Ну элеккеге сенә кайтса халган ала дип әйтмәсә инде. Болар карап кына китәләр. Ул шаяй, ул балачактан шаяй куып тотып алмыйлар. Аяк каринасты инде кәкре. Менә кулны җибәрсәң базарга, синә таба алмыйсың уже. Шул хәтле реактивный бала. Шук. 39-40 градуста майка трусик белән чыгып киткән общитидан автобуска утырып, салкында. Аягында бер нәрсә юк. Дәфтәр җыртып алган. Кондукторга бирә икән шуны. Билет. Көндез күрә бит инде бу җиргәнне. Жугалтык 2 тапкыр таптык инде Аллаһның рәхмәте 2 тапкыр жугалтык бик озак эзләдек. Базарда жугалды берсе менә шулай чыгып китеп. Балалар үстер белән дә әйтәм, менә без үзебез дә әтиәниләр шушы балалар белән күп гомер күрәбез, күпме тәрбия биргәндә, аны бит балалар күрми. Бая мин әйтеп киттем бит башында. Шуңа бүгенге көндә иң яраткан балабыз дип башка балалар үпкәләмәс. Чөнки алар да аны бик ярата, Салават та, Ильяс та, Абил дип кенә торалар. Туганнар да ярата, менә хәзер дуслар, менә күпме кеше блогер әлемдә мин үземә куйсам мине карамыйлар, Алмазны карыйлар. Мин дә шаккатып карыйм. Суқыйнырга бата язды. Мин менә алып килдем дә сразу Суқыйнырга бирдем. Нигә тренировкага алмыйлар. Диагноздауны алмыйбыз дип. Мин инде министрга барып җиттем. Анда да булай килделәр, кире бардым. Әрсезлек бит, әрсезлек көчле, мин бардым, бәрбер бирдем, бәрбер өйрәттердем. Шуннан соң сразу бассейнда йөзәргә өйрәнүгә әти дә Анапага барабыз ди. Каяны күреп алганда сөйләшә дә бит инде хасалин сөйләшә. Миннән дә акыллырак әле карап торсам. Ни? Анапага бардык, үземә дә күрәсем килә бит. Китте кирип йөзеп, артыннан мин чабам, курыкмыйча, ал беләнме, арт беләнме йөзә. Каядыр суктылар да инде шулай. Апардым, бокска бирдем. Жәлләмим, бокска җырттым. Жәллиләр бит инде, ана кеше жәлли инде ул теге. Жәлләмим шунда кан белән кайта Баянга бирдек. Абитта кайттым бирде, ашап утырам. Баян нервыга тия торган тавышлар теге шыгыр. Уйнамый, нервыга тия. Мәтәк кем ул иде Баян шыгыр, уйнасын димин дә Динарга. Алмаз алган иде, шыгырата инде ди. Мин әкрен килеп карыйм, действительно җырлап, җырларга инде ул менә ярата. Үләсән карап торсагыз, анда иде Илхам Шакиров, әлбәттә җырында җырчыларны таный. Рөстәм Закиров, Илхам Абый Шакиров, Рәсим Низамов, Фирус Кахиров, Салават Фатхетдиновның бөтен җырын белә инде. Минекен тоже әйтәсе дә юк. Менә шушында җырчыларны таный торган бала ул. Әлбәттә мин аның палас үргәнен күреп шаккаттым. Менә шул укыганнары бер ни инде көч бирде. Ул менә бу Тукай Нариманов, Тукай урамында ни бар колледж. Шуны 5-легә бетереп чыкты. Шунда укып бетергәндә миңа кожадан тапочка текте. Тегү буенча шул кожа нидер буенча. Шул тапочканы менә хәзер гастрольләргә җиртәм. Сәләтле бала. Менә андый балалы әтиәниләр бар иде. Бәлкем яңа гына тугандыр. Бәлкем менә чыннан да аптыраштагы бардыр. Нәрсә дип киңәш бирер идегез андыйларга? Безгә бик күп язылар. Бик күп шалтыраталар, шуны күреп, безгә менә нишләргә. Мин аларга
әйтә алмыйм, чөнки мин ул баланы үзем күрмәгән. Мин бер генә сүз әйтәм. Балагызны жәлләмичә, бер елга тәрбиягә миңа калдырсагыз, жәлләмичә. Результат була. Балай гына әйтеп булмый баланы. Шулай, балай дип аларга бер эшләми. Юк, бәлкемдер калдырып чыгара ташларгадыр дип уйлыйдыр. Даже турникка бәйләп куйдым. Менә моннан ике як. Аның кистары чыгып бетте. Ул җылый белми. Ул дип утыра, ул вакытта бит инде әйтә алмый уланы. Хәзер генә әйтә, тик Аллага шөкер. Больницага бардык. Кисы вебех икесе ничә тегез моны дип. Шуннан тотынды менә булай бастырып торга. Отжимание ясый алмыйдыр. Култым, яны куллар бит пластилин кебек. Көч юк. Турникта торасың, чөдә китә. Тотына чөдә китә. Кул тоту юк. Муеннар аның яшәрендә дә пластилин кебек. Тотып кына җөридер, куркып чыгып китә дип. Шуңа күрә выносливость, көч, физический подготовка аңа бик көч бирде. Тәрбия ягыннан теге ана назы, ана тәрбиясе безнең иң күп эшли торган бала алмаз иде. Идән җуа дисеңме, тәренкә җуа дисеңме, безнең ул бер кешегә бирми аны. Мусор түгү, авылга кайтса, әнигә су әпне бирү берсенә дә бирми. Кайта да дәвани суны мин әпнәм. Бүтән хоз булык эшләрен, бүтән эшне Динарга бик иптәш инде ул менә. Динарга. Көйне буе. Мәйтәсем килә, бәлкем кемдер баштартырга уйлаучылар да бардыр, менә андыйлар бар бит инде. Без риза, менә килсеннәр, без әйттек, күп кешеләргә яздык, килегез дип. Без врачта түгел, без андый фирмада түгел. Теге эшләмибез аның өстендә. Мин просто баланы күрмичә әйтә алмыйм. Баланы күреп, ата-анасы ничек аңа нитә тәрбия бирә. Аны балага тик кычкырып кына дигән сүз түгел бит инде ул. Аны акырып кына түгел. Аны эшләтергә кирәк. Баланы түгел эшләтеп тәрбия биреп балага. Болай гына сүз белән генә ул сине аңламый. Эшләтеп менә күрсәтәсең. Балалар салават инде үз тормышы белән тора, Аллага шөкер. Хәзер Ильяс укып бетереп ята, менә быел балалар белән мин бар кешедә горурланырга язсын. Алар инде безне белән горурланадыр. Чөнки Динара кебек тәрбияләгән ананы алар табалсалар, үзләре өчен мин белмим. Динара кебек. Беренчедән Динара кебек хатын табып булмый. Төпле, аның белән аерым сөйләшергә кирәк. Ул аерым кеше. Айрым хуҗалык, ул айрым бер кеше, Динара, безнең семьяда. Шунда бик бер тормышка да рәхмәт. Әйтәм бит, Аллаһ Тәгалә рәхмәт, әтиәнимә рәхмәт, туганнарыма рәхмәт һәм Аллаһ Тәгалә биргән шушы тормышыма рәхмәт. Әгәр дә сиңа шушы тормышны кабат үтәргә дигән мөмкинлек булса, нәкъ шундый ук менә бала белән кабатларга туры килсә, кабатлар идеңме? Шушылай ук кабатлар дип әйтәм, мин аны болай ук кабатлап бетереп булмый. Чөнки артка әйләнеп кайтырга була, уйлар белән. Но фикер белән кайтырга була. Но хезмәт белән, тормыш белән алай кайтып булмый ул әйтеп беренчектә. Аны үтә алмыйбыз без хәзер. Юк, мөмкинлек булса дип әйтәм менә. Мөмкинчелек булса, әйтик, башкача сорауны бирәм. Әгәр дә язмыш китабыңны ниндидер битләрен алып атырга дисәләр, кайсы битләрен алып атыр идең? Атмасый мин. Мин берсен атмасый. Мин әле ябыштырырым җыртылып калганнарын. Чөнки аның һәрберсе кадерле. Авыр вакытында, ачлык вакытында, әти җавап тотып, бер аратны ашага бирмәгән вакытларда сарайда, чылбырга бәйләп эшләткән вакытларда көндез, чылбыр белән кыйнаган вакытларда, әнинең киентә белән җарган вакытлары, урамда басып торган вакытларыбыз кыш көне өйгә керә алмыйча, җаланаяк 40 минут берәр сәгать мин берсен дә калдырмасым. Чөнки моны бөтен кеше үтә алмый. Бу минем үземнең бәхет. Бу бәхет менә минем өчен бәхет ул. Аны бөтен бала үтә алмый. Чөнки аны үткәрер өчен көчле ата кирәк, көчле йөрәкле әни кирәк. Ул әнинең йөрәген ничек түзгәндер инде белмим. Аны әйтеп бетергесез. Мин тыңлаганда да йөрәкләрем кысылып. Ул әнинең йөрәге шуңа күрә әнигә үпкәлибез дә өчен кай вакытта эштән генә үзебезнең сүзне әйтмәкче булабыз өчен әниләргә. Әнигә үзеңнең фикереңне әйткәнче, син ул үзеңә әйт инде ул сорауны. Анда нәрсәгә әйтеп торасың аны? Ул сүзне әнигә әйтерлек тә түгел. Мәсәлән, әни нәрсәгә кирәк инде менә бу әйбер сиңа? Нигә аны монда алып куйдың инде? Ну куйган бит инде аны. Ул аны үзенең тормышыннан шулай гомер буе шулай яшәгән. Аны шунда куясы килгән, шулай күрә инде. Дөрес дип санаган. Дөрес дип санаган. Хәзер без дөрес күрәбез, имеш. Юк әле болай торырга тиеш түгел, ник тузан бу шкафында, ничәп чиләк монда, ничәп мунчага суны тутырып куясың кучкага, мәсәлән. Ну тутырсын инде. Ничәсең тутырсын. Тутырсын исән сау булганда. Шуның тутырганнарын искә алырга язсын. Ничек тәрәхәт иттереп. Шулай. Инде тапшырыбыз ахырына якынлашты. Кызганыч теге иң аяусыз нәрсә бу дөньяда вакыт. Вакытны туктатып та булмый. Вакыт үзенекен итә. Тапшырыбыз ахырында тамашачыларга нәрсә әйтер идең? Тамашачыга да, халыкка да, барыбызга да әйтәсем килә, бүгенге вазгыятьтә бит инде менә төрле тормышта авырлыклар бар бит инде.
түрлі яклап қарасақ, жеңілдік тілейм, иман байлығы тілесем келе. Көңілләре барысында иман байлығы біле жасайын. Кімде иман бар, ол кіші иманлы бола. Әбей айтадыр, міне әбейбіз, иманлы болған кіші, олым иманлы бола ол деп. Иман байлығы тілейм барысында. Балалар есен сау болсындар, өзіміз есен сау болайық. Бай айтып кеттім, дәуәнейлі, дәуәтейлі болсындар балаларыбыз. Өзіміз әтейленейлі болайық, туғанлы болайық. Туғандарсыз да яшау бек ауыр, достарыбыз бек көп болсын, яқшы достар. Өзіміз есен сау болайық енді. Өзіміз есен сау болмасақ, достарға да көңілсіз болар, әтейленелерге, туғандарға да. Шоған көре келешекте де шошылай матур еттіріп, жылмайышып, күлешіп, жырмың білен сен сау боларға барыбызға да. Рахмет шақыруыңызға, сен сау болайық. Амин. Шулай болсын, рахмет өзіңе вақыт тауып келгенің үшін. Әлі шундый бересі сұраулар, көңілде шундый көп қалды, едемейді, шундый матур әңгеме. Екіншісіне қалдырыңыз енді. Екіншісіне әлі жырлар тұрында да сөйлесіп келген, ишат пландар тұрында да сөйлесіп келген еді. Ләкин енді айткенімше вақыт шекілі, ләкин шулай да біз сенің жырларыңны күтәбіз, жырлап, тамашашыларны сөйіндіріп, әлі бик көп еллар, мына шушы ғайләң исен сау болып, әнең һәр вақытта да тәрәзәләре балқып күтіп тұрсын сені, туғанларың белән, туғаным бар дейіп, бір-бірізе тірек болып яшәргә насыйп булсын. Но менің жыр сәнгатінен дағын әйтіп кенә кеттім, енді жыр бойынша бик зор рахмәтләрім менің Хамдурапа Темирғалиеваға сәхнәгә алып шыққан үшін. Һәм композитор Фәрит Абый Хатиповқа, алар миңа ең беренче жыр берген кеше. Һәм шагыйрәбез Гөлсәр апайны, Гөлфир апабыз. Рахмәт менә шушы кешеләргә. Ол вакытта бик авыр вакытлар булды инде. Акча юк бит инде жыр алырга. Фәрит абыйдан мен иң беренче барып 3 жыр алдым. Анда җибәрүче Хамдун апа булды. Хамдун апабызга да авыр туфрагы җиңе булсын, урыннары җәннәттә дә булсын. Амин, шулай булсын, шулай булсын. Менә бит, изгелек кылырга кирәк. Изгелек кыласың икән, ул онытылмый, игелек җирдә ятмый. Менә шушы мисалда да әйтергә була. Кайчандыр бәлкем бу балага ярдәм итим әле дип җыр биргән, кемдер җитәкләп сәхнәгә алып чыккан. Гомер буена рәхмәтле, дугада, шулай бит. Онытылырга була, онытыла. Мин бай әйттем, күп кеше оныта. Онытырга ярамый. Ярамый, әйе. Һәм менә әле Иманым Камил дуга укыган сайын бар һәм дә телгә алмый калмыйсыңдыр. Әлбәттә шулай. Шуңа күрә игелек кылырга ашыгык, бер-беребезгә яхшылык ясап кына, яхшылык эшләп кенә, күңел тынычлыгы белән матур итеп яшәүләр насыйп булсын һәр барчабызга да. Рәхмәт сиңа бүгенге әңгәмә өчен. Сезгә рәхмәт, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Безнең белән булганыгыз өчен тагын бер атнадан күрешербез. Исән сау булыйк.